Татар һәм туган як турындагы әдәбият бүлеге язучы Мөхәммәд Мәгъдиевнең тугына 90 ел тулу уңаеннан «Сиңа җитәр йолдызлар күренме» дип аталган китап күргәзмәсе оештырды. Мөхәммәд соңга тулы Мәгъдиев Татарстан Республикасының халык язучысы, әдәби тәнкыйтьче, әдәбият галиме, укытучы. Мөхәммәд Мәгъдиев 1930 елның 1 декабрендә Арча районы Гөберчәк авылында дөньяга килә. 1944 елда Сикерткән авылында 7 еллык мәктәпне, аннары Арча педагогика училищесын тәмамлый. 1950-1954 елда Мөхәммәд Мәгъдиев Балтыйк хәрби флотында хезмәт итә. Флоттан кайткач Арча төбәге мәктәпләрендә укытучы булып эшли. 1959 елда читтән торып укып, Мөхәммәд Мәгъдиев Казан педагогика институтының татар әдәбияты бүлеген тәмамлый. 1960 елда Казан дәүләт университетының татар әдәбияты кафедрасы каршында аспирантурага укырга керә һәм аны яхшы гына тәмамлап, кандидатлык диссертациясын яклый. Аспирантураны тәмамлаганнан соң татар әдәбияты кафедрасында ассистент, өлкән укытучы, аннары доцент булып эшли. Мөхәммәд Мәгъдиев 1995 елда вафат була. Аны туган авылы Гөберчәк зиратына җирлиләр. Хәзер әйдәгез Мөхәммәд Мәгъдиевнең иҗаты белән якыннан танышыйк. Мөхәммәд Мәгъдиевнең исеме матбугатта 60-нчы елларның ахырларында күренә башлый. Казан утлары журналында «Без 41 ел балалары» исемле беренче повесте дөнья күрә. Фронтовиклар, Каз канатлары романнары, Кеше китә җыры кала, Торналар төшкән җирдә, Ут чәчәге, Исәнме Кәшфи абый кебек повестлары белән Мөхәммәд Мәгъдиев татар әдәбиятында аерым бер күренекле урын били.